أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мөхтәрәм җәмәгать, без тәфсиребезне дәвам итәбез һәм инде бүген без сезнең белән Әл-Аср сүрәсен өйрәнәбез. Аср ул иң кыска сүрәләрнең берсе, аннан да кыскарагы Кәүсәр сүрәсе, аның да өйрәнеп китерәбез иншалла. Шуңа күрә без бүген бик кыска гына итеп Гаср сүрәсен аңлатып китерәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Вәл-аср. Иннал инсана лафи хуср. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Аллаһ субханаху ва тааля бу сүрәне шулай ук Мәккә шәһәрендә иңдергән һәм бу сүрә 3 аяттан генә тора. Монда бик зур мәгънә ята, җәмәгать, бу кечкенә генә сүрә дип уйларга кирәкми. Аның мәгънәсе бик тирән. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Вәл аср иннал инсана лафи хуср." Замана, дәвер, кич, икенде намазы, гасыр дип тә төрлечә монда аңларга була. Монда мәсьәлә нәрсәдә? Мәсьәлә замана турында сүз бара, ниндидер бер дәвер турында сүз бара. Ягъни менә шу замана, дәвер, кич, икенде намазы да, аның икенде намазында исеме аср бит инде. Һәм инде гасыр белән ант итәм дип Аллаһ субханаху ва тааля әйтә. Әй мөхтәрәм җәмәгать. Ни өчен Аллаһ субханаху ва тааля гасыр, замана, дәвер белән ант итә? Чөнки әйтергә кирәк, ман дайя умраху фи гайри ма янфау фақад шақия ва хасар. Әгәр дә кеше үзенең гомерен заяга үткәрә икән, вакытны заяга үткәрә икән, бу аның гомереннән бернинди дә файда булмаячак. Ул вакытны әрәм итеп гөнаһта үткәрә икән, әлбәттә, вакыт аңа каршы булачак. Ә без вакытны отырга тиеш, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Һәм инде кешеләр дә иннал инсана лафи хуср ди Аллаһ субханаху ва тааля, дөреслектә адәм баласы хәсрәттәдер. Кадерле гомерен дөнья өчен генә әрәм итеп, зур зарарлануда, кимчелектәдер диде. Ягъни менә бу иннал инсана лафи хуср дигән сүз дөреслектә кеше гомуми рәвештә һәрбер адәм баласы хәсрәттәдер, бәхетсезлектәдер. Аллаһ Тааляның юлыннан ваз кичкәнгә күрә һәм Аллаһ Тааляның тагатыннан гайре гамәл кылганга күрә. Ләкин Аллаһ субхана ва тааля әйтә, дүрт төрле кеше генә хәсрәттә булмас диде. Илләлләзина аману ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр ди. Мәгәр Коръән өйрәткәнчә дөрес юл белән чын иман китереп, ислам динен кабул иткән, һәрвакыт изге гамәлләр кылган, Коръән дәлилләре белән хактан һич тә аерылмаска бер-берсен эндәшкән, васият кылган, өндәгән һәм тормыш ва дин мәшәкатьләренә килгән төрле авырлыкларга, бәла-казаларга сабыр итәргә, чыдамлы булырга бер-берсен эндәшкән хак мөэминнәр кимчелектә, хәсрәттә булмаслар диде. Ягъни мөхтәрәм җәмәгать, кем хакыйкый рәвештә Аллаһ Тааляның юлында хәерле гамәлләр кылса, Аллаһ юлында һәр вакытта дәгъват кылса, хәерлегә өндәсә, хаклыкка өндәсә һәм дә сабырлыкка чакырып торса, менә бу авырлыклар, төрле авырлыклар була тормышта. Сабырлык турында бер аерым бер вәгазь сөйләргә була әлбәттә. Ләкин менә бу сабырлыкларга өндәүче кешеләр дә хәсрәттә булмас диде. Бер-берсен хаклыкка өндәүче, иман китерүче, хәерле гамәлләр кылучы. Бу үзенә күрә котылу. Бу үзенә күрә котылу элементы, җәмәгать. Бу сәгадәт һәм хәерле сәгадәт һәм хәерлелеккә илтә торган юлдыр, җәмәгать. Имам Шафии радыяллаһу анһу әйтте: "Ләү ләм юнәззилуллаһу таала минәл Куръан", әгәр дә Аллаһ Тәгалә Коръәндә сива һазихи суратул кәримә ләкәффә ләкәфә ләкәфәт ләкәфәтин нас ләкәфәтин нас. Имам Шафии әйтте: әгәр Аллаһ Тәгалә Коръәндә шушы сүрәне генә иңдерсә, бу безгә күп, бөтенебезгә дә җитәр иде, ди. Бөтен кешеләргә дә җитәр иде. Чөнки менә монда кешеләргә кагылган бөтен мәсьәләләр җыелган дип әйтергә кирәк, котылу өчен. Ләкад кана мин асхаби Расулиллаһи саллаллаһу алейһи ва саллям, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның ике сахабасы булган. Изәлтәка, алар очрашканда, ләм ятафаррака хатта якра ахадухума алал ахир суратул аср. Һәм алар бер кашан да аерылмыйлар иде Гаср сүрәсен укыганча, ди. Ахырына кадәр. Сумма юсаллим ахадухума алал ахир, шуннан соң алар бер-берсенә сәлам биреп аерылышалар иде. Хәтта мөселманнар бер-берсе белән аерылышканда Гаср сүрәсен укысалар, әлбәттә, бу хәерле гамәлләрдән саналыр һәм әҗер саваплардан китер иншалла. Аллаһ Тәгалә шул сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын иде. Тәгатьтә, гыйбадәттә, авырлыкларда, төрле-төрле дини мәсьәләләрдә сынауларда була. Менә бу сынауларга Аллаһ Тәгалә безгә сабырлык бирсә иде, сабырлы булырга насыйп әйләсә иде. Ул иң авыр тормышта ул рәхәтлеккә чыдый алмаудыр бәлки. Кеше моңа чыдый алмый. Бөтен нәрсә бар, ләкин сабырлыгы нәрсәгәдер җитми. Нәрсәгә? Чөнки рәхәт. Әз генә генә авырлык килә башласа, ни өчен миңа бу килде дип җылыйлар, җылый башлыйлар. Шундый вакытта без бер-беребезгә эндәшергә тиеш, аңлатырга тиеш, сабырлы булырга кирәк. Аңлатырга кирәк, Аллаһ субханаһу ва тәгалә әгәр дә берәрсенә берәр сынау җибәрсә яки берәр авыру җибәрсә, хәтта кечкенә генә бер менә чәнечке кулыбызга тия икән, ул безнең гөнаһларыбызның сөртелүенә бер сәбәпче булыр. Аллаһ Тәгалә менә шушы сөйләгәннәр белән гамәл кылырга язсын һәм гөнаһлардан ерак булып, бер-беребезгә хәерле сүз әйтеп, яхшылыкка, дингә өндәп, сабырлыкка өндәп, иманлы булып, хәерле гамәл кылырга насыйп әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.